Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ма мин муслимин ятаваддау фаюхсинул вуду'a, сумма якуму фаюсалли рак'атайни юqбилу алейхима биқалбихи ва ваджхихи илля ваджабат лахул джанна." Нинди генә мөселман, ягъни һәрбер мөселман тиешенчә тәһарәт алса, соңыннан торып бөтен күңелен биреп игътибарын читкә юнәлтмичә, 2 рәкать намаз укыса, аның өчен җәннәт мәҗбүри булачак. Аның өчен җәннәт мәҗбүри булачак. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, тиешенчә тәһарәт алса. Тиешенчә тәһарәт алу ул ничек ул? Ничек аңларга? Су белән тәнне каты итеп ышкыргамы? Ничек ул тиешенчә тәһарәт алу? Ничек Пәйгамбәрбез саллаллаһу, ничек безнең Пәйгамбәрбез тәһарәт алган? Ничек безнең Пәйгамбәрбез тәһарәт алган, ягъни сөннәткә туры китереп тәһарәт алу. Икенчесе, күңелен биреп, игътибарын читкә юнәлтмичә диде Пәйгамбәрбез. Күңелен биреп, игътибарын читкә юнәлтмичә, ягъни күзләре белән дәгән, күңеле белән дәгән кайда ул? Намазда. Ягъни күзләре белән кырыйга борылмыйча, һәм күңеле белән башка нәрсәләр турында уйламыйча. Ягъни намазда булу. Шулай ул 2 рәкать намаз укыса, аңа җәннәт мәҗбүри булачак. Инде Пәйгамбәрбезнең ничек тәһарәт алганын белү өчен Пәйгамбәрбезнең сөннәтен өйрәнергә кирәк, ягъни безнең динебезне, ислам динен өйрәнергә кирәк.